Камал театрында кичә үткәр ул зур нәрсә инде. Башкаларныкы һәр кемгә дә ирек, беркемдә дә син иҗат кичәңне үткәрмә дигән сүз юк. Бу әлбәттә Газинурның Тукай премиясенә тәкъдим ителүе белән бәйле. Аны бу бер Газинур гына түгел, бу инде башка елларда да шулай үткәрәләр иде. Башка кандидатларда тәкъдим ителгән язучыларда. Менә бу ел Газинур бәлки башка кешеләрнеке шулай ук булыр әле соң түгел. Бит менә булай халык җыяры өчен синең әле иҗатында булырга кирәк име? Димәк, тегеләр шикләнеп калган нәрсәдер. Шәхсән мин үзем рәхәтләнеп үткәрер монда кичәемне, кешегә җалынмыйча. Шуңа күрә монда миңа калса һәрбер кандидатны үткәрә мөмкинлеге бар. Һәм бу кече залда ул шушының өчен генә корылган кебек. Күрәсең, үзләре инициатива күрсәтмәгәннәр. Ә моны кемдер махсус тәкъдим итеп, әйдәгез әле оештырыйм сезнең кичәгезне дип йөрми беркем дә бу очракта. Беркем дә андый әйбер эшләми. Хәзер беркемнең беркемгә кирәге юк. Үзең башлап йөрергә тиешсең. Шул көнгә калдык без хәзер. Mesela bir yıl ilikkene ötkerdik, bir yıl rüttet öyleydi, 4-5 ay ilikkene Muhammed Magdiyev'nin 85 yaşlıgın, Ömer Başarifler, Emir Khan Yenikiler, hem başkalarının bıltır ötkerdik. Lakin biz zor zalda tugil. Demek, bir körüşürge gerek. Biz üzerimiz soramasak, bu yılamağın balağayımızlık bir milyar bit. Şunun gibi üzerimiz soramasak, üzerimiz dolap barmasak, ya prezidentlikka, ya ministerlikka bizge bir kişi de, ötkergez indi deyip, meclisizliğe okşadıp getirip bir bit. Әле бу теге зур аудиториядә беренче булгач сезгә шулай тоела торгандыр. Әлбәттә шәхеснең үзеннән дә бәйле инде бу. Кемне дә булса читтә калдыру, кемне дә булса алга чыгару дигән әйбер юк.